Вәзкируллах кәсиран дип аят килде, зикрен әйтеп, зари кылып йөрдем менә. Дидарыны гашикларга вәгъдә кылдым, гышк юлыда җаным биреп йөрдем менә. Чын гашикны Аллаһ сөеп бәндәм диде. Ара юлда калмасын дип гамем диде. Ялганчылар дидарымны күрмәс диде. Гышк бабыда мәхкәм булып тордым менә. Гакил ирсәң Гуристан дин хәбәр алгыл. Мин һәм шундаг булырмын дип гыйбрәт алгыл. Муту кабла ан тамута гамәл кылгыл. Бу хәдисне фикер әйләбән үлдем менә. Хәбәр бирер фәли азхаку калилан дип, яна әйтер фәли буку кәсиран дип. Бу аятны мәгънәсегә гамәл кыл дип, бу дөньяда һич көлмәен йөрдем менә. Гамәлсезләр ках-ках көләр, хөррәм йөрер. Фәрманыга буен сынган паргам йөрер. Кичә көндез диделәре пырнам йөрер. Күз яшемне дәрья кылып йөрдем менә. Нәфес дин кичеп чын гашиклар Аллаһ диде. Сәхәр торып шәһәрзар борып күзен уйды. Рәхим әйләбән Аллаһ үзе назар салды. Андин соңра дәрья булып таштым менә. Залим нәфсем һич куймайын утка салды. Вөҗдләрем үз-үзен дин көйеп янды. Мөшрикләрне иманını шайтан алды. Әгузу билләһ, бисмилләһ дип йөрдем менә. Мөнафиклар дузах эчрә күп янгай. Иман илткән халис булып янып чыкай. Имансызлар әүвәл ахир күп янгай. Уганым дин иман теләп йөрдем менә. Нәфсем мәне хава кылды, тарфа шаштым. Башым алып пире муган сари качтым. Кыл хуҗа Әхмәт гыкбәләрдин илип аштым. Ышкан кыш дикләмәкәнгә аштым менә. Дини подкаст. Ислам мәдәнияте турында татар телендә тыңлагыз.